Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Фигуралы шоу буенча Олимпия чемпионы Алина Захитова Әлмәткә килде. Спортчы сәфәрен бораулау җайланмалары белән танышудан башлады. Кыш тәмамлана, әмма аккышларны сулыкларга тиз генә чыгармаячаклар. Кышлар аномаль салкыннарны ничек кичерделәр? Лениногорскиның Киркәле авылында Запорожец автомобильләрендә ралли узышлар үтте. Әлеге чара ярышларга нигез салучы Фаяз Ибрахимов истәлегенә оештырылды. Әлмәткә фигуралы шоу буенча Олимпия чемпионы Алина Захитова килде. Сәфәрнең беренче пункты бораулау скважиналары буйлап экскурсия. Шулай ук спортчы кызны югары нефть мәктәбенең фәнни белем бирү үзәге белән таныштырдылар. Алина Захитова биолабораториядә үсемлекне туклыклы мөхиткә клоннаштыру процессын башкарып чыкты. Кич белән нефтяник хоккей командасының уенында җанатар буларак катнаша һәм автограф сессия оештыра. Шыкмай авылы халкы махсус хәрби операциягә гуманитар ярдәм җыюда зур тырышлык күрсәтә. Кичләрен мәдәният йортына җыелып авыл халкы окоп шәмнәре ясый. Өйләрендә хәрбиләр өчен эчке киемнәр тегүчеләре дә бар. Ә изге күңелле Назим Минхаҗев шушы эшләрне башлап йөрүче. Тагын әле ул хәрбиләр өчен дисплейлар да ясый. Бер партия әзерләп җибәргән инде. Эш барышы белән безнең төшерү төркеме дә танышып кайтты. Һәр иртәдә кулына эш коралын алып Назим Минхаҗев игелекле гамәлне башкара. Изге күңелле абзый хәрбиләргә дисплейлар ясый. Менә тизәбез менә шулай бер санап. Гади сәйләннән түгел табигый материаллар, урман чикләвеге, хөрмә җимеше тешләре Мәрьям ана орлыкларыннан тезә. Соңгыларын исә табу кыен, аларны Казан якларыннан махсус кайтарткан. Беренче энә белән тишеп утырдым мин һәрберсен. Авыр һәрберсен алып энә белән пассатиж белән нитеп этеп. Аннары уйлап чыгардым, шушы шуруппа белән. Менә шушы шуруппа белән утырам инде рәхәт беләндереп. Беренче ясадым 100леләр 99 штуклына. Ул озын улы була инде диаметры. Аннары күчтем бөтенесендә 33леләргә. Дисплейлар төзү буенча Назим абыйның тәҗрибәсе бар. Ясаганнарын бүләк итә, Коръән ашларында ашатып калалар. 108 тәсбих ясап хәрбиләргә җибәргән инде. Хәзер тагын 100-ны тезгән. Материал булса ясаудан туктарга уйламый әле ди. Ә сугышчылардан килгән рәхмәт сүзләре тагын да рухланып эшләргә көч бирә аңа. Рәхмәт сүзләре ишеттем. Үзебезнең авылның WhatsApp-ка җибәрде. Назим абый әйберләрен килеп җитте. Шундый күңелем булды. Рәхмәт бик зур дип, менә шундый минем ишуда күңелне дәртне күтәреп җибәрде. Күзләремнән яшьләр чыкты. Шыкмай кечкенә булса да, авылда хәрбиләргә бик зур ярдәм җыела. Окоп шәмнәр ясыйлар, эчке киемнәр тегәләр, башка кирәк-ярагын туплыйлар. Шушы көннәрдә генә тагын 200 мең сум акча җыеп тапшырырга да өлгергәннәр. Тиздән Әлмәттә яңа футбол манежы ачылачак. Әлеге объектны ачу март аена планлаштырылган. Манеж 2 өлештән торачак: төп зур кыр һәм кече кыр. Беренче катта киенү бүлмәләре, өстә җанатарлар һәм тамашачылар өчен зона булачак. Объект балалар поликлиникасы артында урнашачак. Бу хакта район башлыгы Тимур Нагуманов хәбәр итте. Добрый день, дорогие альметьцы. Рядом со мной наш хороший партнер, компания «Физра», концессионер в рамках федерального проекта, занимается строительством футбольного манежа. В марте, правильно говорю? Уверен, не надо. В марте Алла Берса откроется этот прекрасный объект. Вот вам буквально немного кадров. Это будет футбольное поле из 2 частей состоящее. Да, вот основное футбольное поле большое, малое футбольное поле. И внизу под нами, вот мы находимся на 2-м этаже, раздевалки, и наверху место, зона для болельщиков, для зрителей. До 3 часов дня у нас здесь будут заниматься ребятки из соседних школ. После 15 это будет коммерческое использование, поэтому скоро в городе появится еще один очень крутой спортивный объект. Ну, успехов, удачи, давайте.
Әлмәттә шәһәрнең төрле өлешләрендә берничә кинология комплекслары төзергә телиләр. Беренчесен төзү эшләрен быел ук тәмамларга планлаштыралар. Мәйданчык Бигәш Зарипов киселеше янындагы бушлыкта урнашачак. Комплекс 2 зонадан торачак. Тренировка зонасында махсус җиһазлар, ябык павильон һәм тамашачылар өчен трибуналар була. Анда ярышлар, күргәзмәләр, мастер-класслар, лекциялар үтәчәк. Уен зонасы гел ачык торачак һәм төрле яшьтәге комплекциялы һәм әзерлек дәрәҗәсендәге этләр өчен җиһазландырылачак. Проектны ел дәвамында гамәлгә ашырырга планлаштыралар. Комплекс ел әйләнәсе эшләячәк дип көтелә. Аккошлар үзләрен яхшы хис итәләр һәм сулыкларга кайту өчен җылы көннәр килүен көтәләр. Сүз җәй көне шарлавыклы буаларда яшәүче кошлар турында. 3 ай элек аларны ат спорты мәктәбенә кошларга күчерделәр. Бирдә төрле бүлмәләрдә барлыгы 8 кош яши. Идән коры пычкы чүбе белән капланган. Аккошлар су яраталар, шуңа күрә ул монда җитәрлек дәрәҗәдә. Ашауга килгәндә алар артык таләпчән түгел, шуңа күрә канатлы кунакларны катнаш азык белән сыйлыйлар. Машина йөртүчеләр Ямаш авылы янындагы вакытлыча күпердән зарланалар. Аларның фикеренчә, юлның агач япмасын алыштырырга кирәк. Чөнки ул куркынычсыз түгел дип саныйлар. Живу я в русском Акташе. Мин рус Акташында яшим. Эшкә еш кына вакытлыча күпер аша йөрергә туры килә. Анда агач такталар инде калмаган диярлек. Бер авылдан икенче авылга эшкә җирле халык еш йөри. Алар арасында Ямаш авылы ФАПы фельдшеры да бар. Ул Акташ станциясыннан килә. Дорогу закрыли. Юлны көз көне үк ябалар. Башта күпер азмы күпме төзек була, хәзер ул җимерелә. Көн саен берәр такта. Машина йөртүчеләр фикеренчә, күперне зур йөк машиналары да җимерә ала. Халык хакимияттән бу проблемага игътибар итүләрен һәм әлеге конструкцияның ышанычлылыгы турында нәтиҗә ясаучы комиссия җибәрергә сорый. Вакытлыча күперне алыштыручы ремонтланган юл быел июль аенда ачылырга тиеш. Лениногорскиның Кыркәле авылында Запорожец автомобильләрендә ралли узышлар узды. Әлеге чара ярышларга нигез салучы Фаяз Ибрахимов истәлегенә оештырылды. Тулырак алдагы сюжетта. Үзләрен һәм тимер атларын сынап карар өчен Кыркәледә районның төрле авылларыннан 19-дан артык ир-егетләр җыелды. Катнашучыларның төп максаты трассаны минималь вакыт эчендә үтү. Призлы урыннар өчен көрәш чын мәгънәсендә тамашага әйләнде. Пилотлар юлында кискен борылышлар, тизлекне арттыру участогы һәм финиш. Ярышта Татарстанның талантлы артисты Фирдус Тимаев та катнашты. Кышкы бәйрәм, мондый бәйрәмнәр гел булырга тиеш. Мондый бәйрәмнәр булганда яшьләр җыелыша, аралаша, таныша, дуслаша, ничектер менә очрашу. Чыннан да бүген минем кич белән ярышалыда концерт, әкендез шугатлым тулы эмоциялар белән Лениногорскидан кайтып китәчәкмен. Беренче урынга 24-нче номерлы автомобиль хуҗасы Валерий Васильев лаек булды. Әлмәтнең нефтянигы плей-оффта финалның 4-тән 1 өлешенә чыкты. Бу Санкт-Петербургтан килгән Динамо командасына каршы 4-нче уеннан соң билгеле булды. Очрашуның иң кайнар мизгелләре алдагы сюжетыбызда. Командалар беренче периодтан ук ачык хоккей күрсәтәләр. Динамо күпчелектә уйнаганда исәпне ача. Беренче периодның уртасында командалар алка кертү белән алмашалар. Исәпне Данил Гыйззатуллин тигезли, ә Антон Касалапов кабат Санкт-Петербургны алга чыгара. Тәнәфескә кадәр Ислам Хәсәнов таблодагы соннарны 2-2 итеп үзгәртә. Уенның икенче өлешендә Данил Гыйззатуллин көндәшләр капкасына 3-нче алка кертә. Очрашуның һәм серияның язмышы 3-нче периодта хәл ителә. 21 секунд аерма белән әлмәтләр 2 алка кертергә өлгерәләр. Аларны үз исәбенә Кирилл Крутов һәм Михаил Мокин яздыра. Период тамамланырга берничә секунд калганда кунаклар 3-нче алка кертәләр. 4 җиңү яулап Әлмәт командасы иң кыска юл белән финалның 4-тән 1 өлешенә чыга. Ул 11 яки 12 мартта башланачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.